Шығарылышыбызны мәдәни тормыш сәхифәсе белән дәвам итәбез. Игътибарыгызга бу атнада узачак чаралар афишасы белән таныштырабыз. Хәерле иртә, эфирдә мәдәни тормыш сәхифәсе, сезнең белән мин Динә Нечметдинова. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында «Иләнәм тат» спектакле. Ранур исемле яшь журналист социаль шелтәрдәге сәхифәсендә иләнергә теләвен хәбәр итә һәм кызларны сайлап алу этабына чакыра. Ранур үз сөйгән ярын таба алырмы? Бу турыда спектакльне карап белерсез. Журналистика темасын сайлау, газета редакциясында вакыйгаларның баруы, бу безгә бүгенге көнне җәмгыятьтәге булган проблемаларны бер-берсенә бәйле булмаган проблемаларны да бәйли бер-берсенә һәм безнең сюжет кырырга мөмкинлек тудыра дип әйтәм. Шәрик клубында безнең шәһәрнең серләре дип исемләнгән чарага чакырабыз. Кунакларга 20нче гасыр башындагы музыкаль әдәби кичә һәм аның мәгърифәтле тамашачылары турында театр фантазиясе тәкъдим ителәчәк. Декабрь көнне Кәрим Тинчурин театрында театр яктылыкка, нурга илтә дип исемләнгән экскурсия була. Ул мәктәп укучылары һәм студентлар өчен Пушкин картасы буенча уздырыла. Яшүсмерләр театр музее, тамаша залы, театр цехлары белән якынрак таныша ала. Шулай ук остахана булу көтелә. Татарстан Милли китапханәсендә Татарстанның халык шагыйре, җәмәгать эшлеклесе Разил Валиевка багышланган кичә булу көтелә. Чарада Ләбиб Лерон, Ркоэль Зайдулла катнаша. Туфан Миннуллин исемендәге Түбән Кама Татар дәүләт драма театрында Җидегән чишмә әдәби музыкаль берләшмәсе кысаларында 55 дип исемләнгән зур тамаша булачак. Ул Түбән Кама шәһәренең Кама таңнары әдәби берләшмәсенең 55 еллык юбилеена багышлана. Хәзинә милли сәнгать галереясында Кытай рәссамы Лулинның «Урманның икенче ягы» исемле күргәзмәсе ачылды. Рәссам табигать аша кешенең эчке дөньясын чагылдыра. 29 декабрьгә кадәр Хәзинә милли сәнгать галереясында Харис Абдрахман улы Якупов һәм аның укучылары эшчәнлеген чагылдырган күргәзмәгә чакырабыз. Биредә Фәрит Якупов, Зөфәр Гыймаев рәсемнәрен күрергә мөмкин. Бу атнада мәдәният дөньясына кагылышлы яңалыклар шулар иде. Мин Динә Нечметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булышам.